Hayırlı iteler dostlarım, atırlarım. Elimle yarminkege keldim. Şoqattım. 7-nji artıda keldim. Mında уже бүтін кіші уянған, қарағыз. Бүтін кіші уянған, бүтін кіші. Бір сата, там бүшкілер. Так, Қазақстанның күші халқыбызда, жерімізде, оңшыбызда. Міне бет. Бір қариға әлемдер бар екен. Міне, Қазан, Ярминке майданы. Міне қарағыз, Саба районы Шөмірден. Бек көптер мұнда. Якушинская, Амзинская, сельское поселениялар аймен. Міне шулай жүрейбіз. Сөйлеп, міне нәсегіне онда балда бар. Бүтін нәрсе бар. Қарағыз. Сүт білен келгендер. Натур продукт, мұнда балалар бар. Молодцы. Бек көп күшімді. Ошарағына түгіл бүтін нәрсе бар. Мұнда оқ етінде яралар бүтінісі проверка білен. Алдан проверяция етілі. Мәне шуды нәнді концертта бұла мұнда. Кімдер шей әзірлей. Бұла еді көңілі мұнда. Көңілі қарға, Ақсубай. Мұнда шират міне. Шират міне біздің балыққа. Шират өтпелері. Ибрай. Ауылы. Яңа Ибрай. Мұнда енсерді саталар міне. Қарағыз. Мусин сатар етті машина. Казанский завод спецавтомобилей. Ne? Şey işletmeler. Mında bарлық бейлер юн. Çünkü ул министерство белән билгеләнә, сөйләшенә. Мында килүчеләргә юлга түлиләр. Садалар. Түләү ягыннан инде күбрәк алар йөри монда. Алганда сразу күбәйтеп алалар. Бүтәнесе натур продуктны карагыз. Мин дә берәр салам, бирәк там рүшкә. Субай менә. Монда шират. Майскига шират карагыз. Моны бер төшергән мин тагын бер төшерәм. Нелер генә юк. Менә халык бик әз килә икән монда. Килегез, алыгыз рәхәтләнеп. Мин әйтәм, йомгаклык. Казанда 15 җирдә менә була ярминкәйме. Һәрбер ярминкәгә килгән сатучылар юлга түләмиләр. Аларның бөтен продуктларын тикшертәләр. Төрле сораулар булса, монда администрациядә булышып, җавап бирәләр аларга. Шейләр эше була, күңелле, бәяләре юн. Ни өчен ул юн? Мин әйткәнем инде видеода, ул министерство белән контрольдә тотыла. Миңа үземә бик кызык. Килүчеләр бик әз. Килегез. Бүтәнесе натур продукт. Бәрәңгеседер, итедер, сөтедер, творогыдыр әйме, впрок алып була. Миңа ошады. Остановкалар ярак түгел. Тегендә монда крытое помещение әйме. Мөмкинлек зур.
Молодцы. Тәмле йөрәк пряник алдым мен. Саида кондитерский дигәннән. Йөрәк формасында. Так, именно буларак калдырам. Апа, менә şeyler, şəsilər килсә, пряник белән эчсеннәр. Безнең үзебезнең дә бар кирәкме? Коймагын. Юк, коймагын ашыйм. Пряниген дә бирерсез. Рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Менә шулай машина белән киләсез Серминкигә. Рәхәтләнеп машина белән китәсез. Бик җайлы. Парковкалары бик киң. Карагыз. Монда рәхәтләнеп килеп була. Янымда регулировщиклар да бар. Мультур. Карагыз, молодец та инде киенгән, җылы итеп. Агр промышленный парк. Тегенә Ерминкәләр уза. ГИБДД эшли монда, карагыз, ГИБДД эшли. Килегез. Менә Ерминкәләр монда уза. Килегез, рәхәтләнеп, тәмле, свежий авыл продуктларын ашагыз.